إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد Барча мактау хәмед сәнәләр безне юктан бар кылып, төрледән-төрле күп төрле нигъмәтләр биреп торучы, галәмнәрнең идарәчесе, хуҗасы, тәрбиячесе булган Алла Субхану ва Тааля бер үзенә генә тиешле. Һәм безгә шушы ислам динен, Коръән хөкемнәрен алып килгән сөекле Пәйгамбер саллаллаһу рухына да күңелебездән чыккан салават шәрифләр аның әһлел бәйтенә дә барып ирешсә иде. Һәм әлхәмдүлилләһ Аллаһы Тәгаләгә чиксез шөкер, хәмд сәнәләр әйтәбез. Атнаның иң хәерле көненә безне ирештереп, үзенә гыйбадәт кылыйк дип, әҗер саваплар алыйк дип, аның ризалыгына ирешеп, бу дөньяда да бәхет-сәгадәттә яшәп, ахирәттә дә җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен дип, безне Аллаһы Тәгалә үз йортына җыйды. Һәм без дә шушы өмет белән җыелдык, аның рәхмәтенә ирешеп, җәннәтле булырга дип. Һәм шушы җомга көне дә берсе шушы савап алу, изгелек кылу булса, икенчесе инде вәгазьләнү, гыйлем алу. Һәм без беләбез, адәм балалары тәнебез авыртса, без аны дәваларга омтылабыз. Табибларга барабыз, шифаханәләргә барабыз, шулай бит. Уколлар кадыйбыз, системалар куябыз, сәламәтлегебезне кайгыртабыз. Әгәр дә инде начарланса, физкультуралар, гимнастикалар ясыйбыз. Әмма бер нәрсәне онытабыз. Тән белән бергә әле безнең җаныбыз, рухыбыз, күңелебез дә дәвалануга мохтаҗ икән. Чөнки күп кенә аят хәдисләргә карасак, безнең тәнебез генә түгел, ә күңелебез дә авырый икән. Һәм менә Пәйгамбәр саллаллаху дә әйтте, әгәр дә шушы күңел күзе, ягъни динебездә ул калеб дип йөртелә, йөрәк. Динебездә бөтен уй-фикерләр туа безнең калебтә, монда, күңелдә, йөрәктә дибез. Менә кеше нәрсә булса да эшли икән, шулай бит, мәчеткә барырга телиме ул, Красный Белыйга барырга телиме ул, публичный домга барырга телиме ул, банкка барырга телиме ул, берәр кая караклык белән шөгыльләнергә телиме, аның уй фикере шушы ниндидер булса гамәлгә этәргә, менә монда туа. Чөнки бик күп кенә аятләрдә, хәдисләрдә шуңа дәлилләр бар. Без кайберләрен бүген шуларны карап китербез. Һәм иң беренче дәлил Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, сахих хәдисендә бу хәдис безнең Бухари һәм Муслимда килә. Ва инна фил җасади муд'атан ди. Кешенең ди тәнендә ди бер ит кисәге бар ди. Димә, бер ит кисәге бар ди. Кечкенә генә ул ди. Әмма ди, Иза салахат салахал җасаду куллаху. Әмма шушы ит кисәге ди, сәламәт була икән ди, аны гомуми бөтен тәне дә ди, сәламәт төзек була ди. Димәк, гамәлләре дә дөрес, изге, хәерле булачак һәм сәламәтлеге дә инде жгырып тора торган энергичный булачак ди. Ва иза фасадат фасадал җасаду куллаху, ә вахия кальб ди. Әгәр дә инде шушы әгъзасы ди авыру, бозык булса ди, тәне дә ди заиф булачак ди, авыру булачак ди. Менә бу дәлил булып тора шушы, һәм ул нәрсә ди? Ул калеб ди. Йөрәк ди. Ягъни күңел. Бөтен нәрсә безнең чыга нәрсәдән? Күңелдән. Һәм чынлап та уйлап карасак, менә бүгенге көндә дә врачлар әйтә бит, менә бу стресс, депрессия шулай бит инде. Ул бөтенесе борчылудан килә, шулай бит? Борчылу кайдан? Күңелдән. Һәм шушы стресс, депрессияләр аша күңел тынгысыз булганга калган инде авыртулар чыга. Хәтта элементарно эчтәге язва да бер сәбәп икән, име? Шушы әгәр дә борчылабыз икән, кайгырабыз икән, шушы хәтта тәэсир итә икән ашказанына да. Әйе? Берәү дә язва тапканнар да теге аптырап сорыйм бит инде. Э, теге русча әйтсәк, здоровый образ жизни веду. Дөрес итеп туклана. Нәрсә дигән? Юк, дип уйламагыз ди, ашказаны язва ди, аның белән генә бәйле түгел ди. Әйе, күпчелек ул ди нервыдан тора ди, стресстан тора ди, борчылудан тора ди. Күрәбезме? Диабет авыртуын шулай ук нәрсәдән диләр? Күп борчылудан, кайгырудан, шикәр авыртуын. Бөтенесе әйләнеп кайта, ничек хәдискә? Хәдис нәрсә ди? Күңелең менә шушы калебең сәламәт булса, тәнең дә сәламәт була ди. Һәм динебездә 14 гасыр элек инде әйтелгән, бөтен чирнең сәбәбе икән, хәлип ди, йөрәк ди. Әмма монда йөрәк дигәндә аңларга кирәкми физик авыруларны гына. Кишеми, сердце анда порок, сердце дип, юк. Монда әле беренче чиратта ул түгел, беренче чиратта бара күңелдә булган чирләр. Менә ни өчен борчылабыз без? Ни өчен кайгырабыз? Йөрәккә, калебебезгә, һәм без әле калебнең төрләрен алачакбыз. Менә калебебезгә иман кереп утырмаган икән, тәкъдиргә ышанмый икән, Аллаһ бирүче ул алучы икәненә ышанмыйбыз икән, Шуны аңлап бетермәсәк инде, кемгәдер күбрәк бирсә, кемгәдер әзрәк бирсә, кемгәдер ни бәла-каза килсә, әгәр дә ул тәкъдиргә, язмышка, бөтен нәрсәгә ышанмый икән, Аллаһ Тәгалә таләп иткән, ул аның өчен борчыла, кайгыра башлый. Әмма иман әһеле, сәламәт калебле кеше ул белә, бу Аллаһтан ди. Кайгырсаң да юк, кайгырмасаң да юк. Чөнки Аллаһ Тәгалә тәкъдиремдә, язмышымда язып куйган инде ди. Шуның белән күңелен тынычландыра. Шушы тынычлык сәбәпле күп кенә физик авыртулардан да һәм рухи авыртулардан да үзен саклап кала. Һәм галимнәр шуңа да калебне өч төргә бүлделәр. Менә бу күңел халәтен галимнәр өч төргә бүлделәр. Беренчесе диде сәламәт калеб. Сәламәт калеб була ала ди, сәламәт күңел дидек, төзек күңел. Ул була ала бары тик хакыйкый мөмин мусульманнарда гына диде. Чөнки калеб ди, күңел ди, сәламәт була ала ди, иман белән генә ди. Күңеленә бөтен уй-фикере иман белән бәйле булса, Аллаһ белән, Раббысы белән, ул белә, ни өчен шушы дөньяга килде, кая барачагын, нәрсәгә ышанырга таләп итә Аллаһы Тәгалә, бөтенесенә ышана, фәрештәләренә, пәйгамбәрләренә, китапларына, язмышның яхшысы, яманы Аллаһ Тәгаләдән икәненә, үлгәннән соң әле сорау алачагына да инана ул. Һәм шушы иманы чакыра аңа гадел булырга, золымлык кылмаска, күңелендә золымлык юк. Һәр вакытта да әманәтен тиешенчә үтәргә тырыша. Иманы чакыра көнче булмаска. Чөнки иман әһеле белә, көнләшүдән файда юк. Чөнки кемгәдер нигъмәт бирелә икән, байлык булсынмы, сәламәтлек булсынмы, яхшы машина булсынмы, зур йорт булсынмы, яхшы урын булсынмы эштә, ул белә, ул Аллаһ Тәгаләдән. Шуңа күрә ул көнләшергә даже курка. Чөнки ул белә, бу бит Аллаһтан. Әйе, ул сәбәп кылды, әмма сәбәпне китереп чыгарды. Аллаһ Тәгалә көнләшми, курка. Чөнки аның калебе сәламәт. Һәм ул ниндидер эшне эшләсә дә, ихластан эшли, Раббым миңа савап бирә дип. Ә менә авыру калеб, монысы күбебездә бар инде. Анда иман да бар. Аллаһка да ышана ул. Әмма вакыты-вакыты белән кереп китә, көндәшеп тә ала ул. Менә шәһвәтенә бирелеп, Аллаһ Тәгалә тыйган гамәлне дә эшләп ала. Кайбер вакыт шушы харам юл дөресрәк дип тә уйлап куя ул. Бик үк туры килми дип тә куя. Авырту әле күңеленә, күңелен дәвалап бетерә алмаган. Һәм инде галимнәр өченче төр диде. Монысы инде иң куркынычы, монысы авыру калеб. Әй, үле калеб, мәет. Монда иман да юк, хәләл харам да юк монда. Монда инде ниндидер зур максатлар турында уйлану да юк. Бу яши гади хайвани тормыш белән. Монда үлгән бу. Гөнаһка чумган, хаклыкны кабул итми, аятларны ә бар ди, әллә ни әкиятләр сөйләмә ди, авырту бу. Моның күңеле тулган көнчелек белән, тәкәбберлек белән, мин-минлек белән, рия белән, икейөзлелекләр белән. Һәм Алла субхана ва тааля карагыз, кайбер вакытта кешегә шушы хаклыкка өндисең дә. Менә дингә кил, тормышың яхшыра бит, шөкерле бул, канәгать бул Аллаһ Тәгалә биргәнгә, намазга бас, рәхмәтле кеше булып яшә. Менә Аллаһ Тәгалә Коръәндә бит үлгәннән соң тереләсең, Аллаһ каршына басып бөтен нәрсә өчен хисап тотасың дигәч, әй бар, аннан кайткан кеше юк, шулай бит. Яки пенсиягә кайткач өлгерермен, яки анда бар, андый әкиятләргә ышанмыйм, бүген 21 гасыр, космосларга очтык, шулай телефоннар, анда айпадлар, айфоннар, э, кая анда, кем күрде анда, космонавтлар менде, анда Аллаһ юк бит, һәм башка төрле әйберләр әйтә. Ни өчен шулай? Чөнки ул мәет. Менә мәет үләксә, аңа бит инде әйтүдән файда юк, шулай бит. Һәм карагыз, бу сүзләргә дәлил Әгәр дә менә кеше шулай яхшылыкны кабул итмичә гел гөнаһ эшли икән, аның күңеле, калебе ди пычрана икән ди. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи нәрсә ди? Тирмизи җиһеттән килә торган хәдистә Иннал абда иза ахтаа хатиатан нукатат фи калбихи нуктатан сәүдә ди. Адәм баласы берәр гөнаһ кыла икән ди, аның күңеленә, калебенә ди бер кара кечкенә генә нокта пәйда була икән ди. Нокта куялар ди. Менә кечкенә генә менә җәй көне чебеннәр бит эшен эшләп китә бит тәрәзәләр. Кечкенә генә шундый нокталар шулай бит. Һәм гөнаһ кылган саен менә тәрәзәдә ничек алар эзләрен калдыра бит. Гөнаһ та калебтә шундый әсәрен эзен калдыра икән. Әгәр дә ди шул вакытта хаталанганнан соң адәм баласы ди, фәизә ди, әгәр дә ул ди, нәзә ва истагфар ва таба сукила калбуху ди. Әмма хатасын аңлап ди, Аллаһы Тәгаләдән гафу сорап, тәүбәгә килә икән, шушы гөнаһ кылудан туктый икән, Раббысына ялвара, "Эй Раббым, хаталандым, ялгыштым, кичер мине" дип. Һәм аның артыннан изгелек кылырга тырыша икән. Монындый калебен ди нишләтәчәкләр ди, шушы менә чистартабыз бит, я гәзит белән, шулай бит гәзит белән инде әйтәләр, яхшырак чистарына дип тәрәзәне. Шкыйбыз бит. Чиста. Менә безнеке дә шундый бит. Апалар килеп җыештырып китте дә, хәзер чиста ялтырап тора. Һәм менә шулай изгелек белән, истигъфар, тәүбә белән, намаз, ураза, сәдака, кешеләргә ярдәм итү, туганлык җепләрен ныгыту, әти-әнине хөрмәт һәм башка шундый игелекле гамәлләр белән шушы күңелдәге кара тапларны без чистартабыз икән. Шкурка белән нәрсә? Шкыган кебек. Менә машинабызда бит инде күгәрчек э, ни күгәрә башласа, сары таплар пәйда булса, без аны автосеср, э, автосеср ни, э, сервиска алып барып, жестянщикка бирәбез дә, ул бит шкурлый башта шулай грунтовай итә һәм буяп куя. Һәм менә бездә шулай итеп, шушы кара тапларны тәүбә белән, истигъфарлар белән, изге гамәлләр белән чистартып торырга тиешлебез икән. Әгәр дә шулай булмаса, шушы кара таплар инде калебебезне биләп алып, тулысынча карайтып бетерсә, бу калеб инде хаклыкны кабул итә алмый. Без намазга да баса алмыйбыз, без шушы аятлар белән вәгазьләнә дә алмыйбыз. Кара пычракка чиста нур, ак әйбер килми. Моңа дәлил булып тора нәрсә ди? Мутаффифин сүрәсендә Аллаһ субхана ва тааля 13-14 аятларында әйтә: "Иза тутла алейхи аятуна кала асатирул әүвәлин" ди. Әгәр дә ди шушы аятларны аларга укысаң ди, менә бит мәҗлесләрдә, шушы җомгаларда сөйлибез бит инде шушы аятларны, аңлатабыз. Әгәр дә шушы шифалы аятларны аларга укысаң ди, аңлатсаң ди, нәрсә хәләл, нәрсә харам, нәрсә хак, нәрсә ялган, алар нәрсә дип әйтерләр ди? Юк ди, бу әүвәлгеләрдән элек килгән инде әкият кенә ди. Ни өчен шулай диелдер? Аллаһ Тәгалә җавабында әйтә. Кәллә бәл ди. Рана аля кулубихим ма кану яксибун ди. Юктыр. Ни өчен алар кабул итмиләр ди? Бәлки аларның ди калебләре ди, йөрәкләре ди кәсеп иткән гөнаһлары сәбәпле ди капланган ди. Һәм алар хаклыкны кабул итә алмый ди. Кайбер кешегә бит менә шундый як аңлатам, аңлатам, һаман ителми. Ни өчен? Әгәр дә калебебез гөнаһ белән инде карайган икән, ул хаклыкны кабул итми. Аңа бу аятлар, хәдисләр кереп җитми монда. Теге кара нокталар аша караеп беткән, кереп җитә алмый, үтми ул анда. Аны үтер өчен истигъфар, тәүбә, шушы игелекле изге гамәлләр кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә менә безгә караганда кайбер кеше әйтә бит инде, сәламәт булса, матур булса, таза булса, гәүдәле булса, бай булса, моны Аллаһ Тәгалә ярата дип уйлыйбыз. Ягъни внешний признак. Әмма Аллаһ Тәгалә юк. Внешний тышкы кыяфәткә дә, безнең ниндидер дәрәҗәгә дә карамый. Ә карый нәрсәгә? Күңел паклыгына, күңел чисталыгына. Пәйгамбер саллаллаху нәрсә диде? Муслим җыенында килә торган хәдистә Инна Аллаһ Тәгалә ла янзуру иля суарикум ва амваликум. Аллаһ Тәгалә берегезнең дә ди тышкы кыяфәтенә карамый ди. Карама ул, акмы ул, сарымы ул, качокмы ул, ябыкмы ул. Малыгызга да карамый ди. 25 мең зарплата аласыңмы, 50 мең, 150 мең, миллион аласыңмы, нинди йортта торасың, нинди машина. Юк, бу Аллаһ Тәгалә бер нәрсә дә түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу дөньяда Аллаһ каршында да бер кыйммәткә ия булса да, ул кәферләргә, ул имансызларга да ширки канаты хәтлектә бер нинди байлык та бирмәс иде. Бары тик Аллаһ Тәгалә өчен бу дөнья вакытлыча бер сынау гына адәм баласын. Без генә шулай уйлыйбыз. Кемгәдер шундый зур привилегия бирелә икән, димәк, моны Аллаһ Тәгалә ярата. Юк, бу дөрес фикер түгел. Аллаһ Тәгалә сезнең малыгызга да ди, тышкы кыяфәтегезгә дә карамый ди. Вәләкин ди, иннама янзуру иля кулубикум ва амалакум. Ул ди карый ди сезнең калебегезгә, күңелегезгә. Ни хәрәтләде, ул ди төзек ди. Пак. Тәкәбберлектән арынганмы? Көнчелектән чистарганмы? Минминлеге юкмы? Гамәлләрен эшли кеше өченме, Аллаһ өченме? Менә шуңа карый ди. Һәм гамәлләргә ди. Нинди гамәл кыла? Чөнки безнең уй-фикерләр бар шулай бит, күңел халәте һәм бар гамәлләр. Нинди гамәлләр кылабыз? Укыйбызмы без көненә Аллаһ Тәгалә рәхмәтебезне белдертеп, бөтен биргән нигъмәтләре өчен, "И Раббым, рәхмәт сиңа" дип көненә 5 тапкыр башыбызны сәҗдәгә куябызмы? Биргән сәламәтлегең өчен, биргән ризыгың өчен, биргән һаваң өчен дип, яки инде безнең тормышта, безнең күңелдә Аллаһка урын юкмы? Күңелебездә Аллаһны зикр итү бармы? Аллаһ турында уйлау бармы? Аллаһ та шуңа карый. Һәм карагыз, Кыямәт көнендә дә ди, Аллаһ менә без бит уйлыйбыз, бу дөньяда яхшы яшәсә, димәк, кыямәт көнендә дә кайбер аятларда килә, бу дөньяда яхшы яшәдем икән, теге дөньяда да откуплюсь. Теге дөньяда да миңа шундый зур мал, мансыйп, дәрәҗә биреләчәк һәм мин котылачакмын дип кайберәүләр уйлый. Кайбер миллионерлар, миллиардерлар дигәндә, теге бу дөньяда яхшы урынга урнашкан кешеләр. Юк, ди, бу дөньяда әйбәт икән, теге дөньяда әйбәт булачак ди. Аллаһ Тәгалә кисәтә безне. Шуара сүрәсенең 88 һәм 89 аятендә Яума ла янфау малу ва ла банун ди. Шундый көн җитәр ди. Кыямәт көне. Ул көндә ди кешегә ди, аның малы да ди, балалары да ди, Бернинди файда бирмәс. Абсолютно бернинди файдасыз. Әмма нәрсә файдалы булыр ди? Нәрсә безне коткарачак Аллаһның газабыннан? Нәрсә ди? Илля ман аталлаһ би калбин салим. Мәгәр ди сәламәт калеб, төзек, чиста, пак күңел белән килгән кешегә генә ди уңыш, файда, котылу булачак ди. Карагыз. Шуңа күрә безгә һәр көнне күңелне дәваларга кирәк. Тере мәет булып йөрергә тиеш түгел без. Ә күңелебез нинди халәттә? Аны да дәваларга кирәк. Ничек дәвалайбыз? Менә шушы шифалы аятлар белән, хәдисләр белән, изге гамәлләр белән. Шуңа күрә хисап кылу дигән нәрсә бар. Һәр көнне хисап кылынырга тиешбез. Нинди гөнаһ кылдым? Нинди фикерләр белән яшим? Аллаһ каршына барырга әзерме мин? Һәм шушы соңгы аят белән генә тамамлыйм. Безгә шушы чагыштыру белән инде булырга язмасын. Ә ишетүче, күрүче, уйланучы, аңлаучы адәми затлардан булырга язсын. Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә, А'раф сүрәсенең 179 аятендә: Ләһум кулубу ла яфкахуна ди. Аларның ди йөрәкләре бар ди, калебләре, тик аңламыйлар ди. Кабул итмиләр шушы хаклыкны. Үзләренчә яшәүне дәвам итәләр ди. Валахум а'юну ла юбсирун ди. Аларның күзләре бар ди, ләкин алар күрмиләр ди. Нәрсә күрмиләр? Аллаһның гыйбрәтләрен, могҗизаларын күрмиләр. Ягъни шушы дөнья тик томалдан гына барлыкка килгән, шулай бит инде, ниндидер шартлау булган да барлыкка килгән. Шушы хаос белән инде шундый үтә дә төгәллек галактика барлыкка килгән. Шулай инде менә тугач яшибез дип уйлыйлар. Гыйбрәт ала белмиләр ди тирә-якка карап. Ә без беләбез бит, шушындый үтә дә төгәллек берничек кенә, берничек тә барлыкка килә алмый. Аның хуҗасы булырга тиеш. Һәм хуҗа булды икән, аның инде үзенең таләпләре, законнары бар. Без аны үтәргә тиешбез. Һәм нәрсә ди? Валахум адану ла ясма'уна биха. Аларның ди колаклары бар ди, әмма һаман ишетмиләр ди. Хәзрәт сөйли, абыстай сөйли. Төрле файдалы вәгазьләр чыга, алар тыңлый, әмма ишетмиләр. Үләсең бар, кубаралачаксың бар. Тормыш болай гына бармый, ишетмиләр. Томаланган. Улаика кәл ән'ами бәл хум адалл ди. Алар ди, кемнәр кебек ди? Хайваннар кебек ди. Хайван да бит инде ишетми дә ул шулай бит инде, күрми дә, аңламый да. Шуңа күрә хайван ул. Ул фикерли белми. Һәм Аллаһ Тәгалә чагыштырган, әгәр дә без уйлап, тирә-якка карап, анализ ясап, гыйбрәт алып яшәмибез икән һәм шушы аятларны ишетеп вәгазьләнмибез икән, тормышыбызны яхшы якка мөһим сораулар биреп үзгәртергә тырышмыйбыз икән, алар хайваннар кебек. Бәлки, нәрсә ди? Хәтта алардан да адашканрак ди. Улаика хумул гафилун ди. Алар ди гафил булучылар ди. Аңа күрә менә безгә гафил булмас өчен нишләргә кирәк? Шушы аятларны, хәдисләрне үзебез аңлап, күңел аша чыгарып, шуның белән яшәргә һәм калганнарга да туганнарыбызга, балаларыбызга, оныкларыбызга җиткерергә бурычлыбыз. Һәм Алла Субхану ва Тааля шушы аятлар белән инде яшәргә, гамәл кылырга, һәр вакытта да күңелебезне чистартырга, давалап торырга язсын. Күңелебездә шушы пычрактан арынырга Аллаһ Тааля тәүфигын бирсен ие. Һәм чынлап та менә кем чынлап торып нык иман белән яши, ул физик авырулардан да имин булачак. Әйе, кайбер авыртулар булырга мөмкин, әмма башка шушы чын калеб рухи авыртулар белән авырган кешеләргә караганда күпкә сәламәтлерәк булачак. Шуңа күрә сәламәт ягыннан да, физик яктан да сәламәт буласыбыз килсә, күңелебез дә пак чиста булуын теләсәк, безгә нишләргә кирәк? Шушы аят хәдисләр белән яшәргә кирәк, игелекле гамәлләр кылырга. Аллаһ Тәгалә барчабызга да күңелләребезгә, шушы динебезгә мәхәббәтен салсын ия. Раббыбызны танып, аңа шөкер итеп, хәмд сәнәләр әйтеп, гыйбадәтләр кылып яшәргә насыйп итсен. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум мин кулли занбин фа иннаху гафурur рахим.